Көзләр күңел көзгесе. Көзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Жанлы сөйләм, ихлас аралашу, күзгә күз карашып тапшыруында. Сәхрәләрдә ялгыз йөргән чакта ярата мин чәчәк исләрен бүләк итәм бәгърем алы тартынмалы син яшьлегемнең кайнар хисләрен. Искиткеч, һич ниләргә алыштыргысыз моңы белән студиябызга сәхрәләрнең үзен, чәчәкләрнең хуш исләрен алып килде сыман. Кем бу дип тын калдыгыз. Мин шәхсән үземдә шундый кичерешләрдә утырам. Без башлыйбыз. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итә һәм алып бара Зифа Нагаева. Күзләр күпне аңлата дибез. Күзләр аша күңел халәте якынайта кешене бер-берсенә. Йөрәктә ни барлыгын бик күп тапкырлар алдан сиздерә. Әйтәләр бит, сагышлы күзләрдә, бәхетле күзләрдә, зарлы күзләрдә әллә кайдан күренә. Чөнки кайгылы кешенең зары күзенә язылган, әнә бит, күрмисезмени, йөзенә чыккан инде диләр. Бәхетле кешенең дә, шатлык кичерешләрдә булганда, күзе нур бөркеп тора. Күзгә күз карашып, бүген көтеп алган кудагым, Татарстанның атказанган артисты Сиринә Зәйнетдинованың ягымлы елмаюы, һәр вакыттагыча тирән күлләргә тиң күзләре аша йөрәген танысым килә. Һәм бу йөрәк белән, бу күңел белән сезне таныштырасым килә. Хәерле сәгатьтә, Сиринә. Хәерле сәгатьтә, Зифа апа. Мин бик рәхәтләнеп һәм бик сөенеп килдем тапшырырга. Чөнки караганым бар бу тапшыруны. Айрыша шул хәтле кешенең күңелен һәм аның иҗаты белән, шәхсән тормышы белән айрыша матур итеп әңгәмә кыруларыгызны карап, сокланып карап барам. Мин бик бәхетле бүген сезнең белән булганыма. Кайберәүләр яшьрәк вакыттан дигәнем инде син әле дә яшь, теге йөрелеп, төбердәп килеп киреп, Башкортстанны алам дип, алалганы алалды, алалмаганы һаман тыпырчынып кына гафу үтенәм буталганнарыбыз да бар. Шулча моң белән, шул кадәрле теләк белән соңрак киләсең халкыбызга, Башкортстаныбызга. Ләкин берничә тапкырлар килгәнеңдә үк сеңдереп күңелгә калу теләгендә. Аралашулардан беләм бик якын итеп калды тамашачыларыбыз сине. Әйтергә кирәк, туган телнең 15 яше көннәрендә бигрәк тә дип әйтергә кирәк. Ярактанрак китсәк башласак, син бит әле безгә яңалык тапшырулар аша. Татарстанның матур төбәге Нурлатта туып үсеп шәһәр бит инде. 3 матур гүзәл кыз баланың иң беренчесе булып гаиләдә туып, артабан үзенә мөрәҗәгать итәм. Шушы гаиләдә, моңлы, җырлы гаиләдә ни өчен шул кадәр акыллы тәрбия алынган, ни өчен җырга тартылу булганын үзе сөйләр, ләкин минем әйтәсем килә. Күрәбез бит Сиринә агачны. Аның ботаклары ямь-яшел булып, әлеге язлардагыча чәчәк атыр өчен, нык булыр өчен тамырлары тирән булырга тиеш. Минем әти-әнием икесе дә бер авылдан. Бер-берсен ярак эзләп тормаганнар. Нурлат районы Үрнәк авылында бер-берсенә гашык булып, менә шулай мин иң беренче мәхәббәт җимешләре дөньяга килгәнмен. Кара күзле әти мәрхүм Иса булганда кызым алып кайттылар. Кап-кара шымырт күзләреңне ялтыратып ята идең. Шунда ук бу бала бик моңлы булыр дип әйтеп куйган идем дип инде. Әнием гомумән алар икесе дә шул хәтлек моңлы күңелләре булса, алар бик тыйнак тәрбияле. Тыйнак икесе дә шуны салмак кына матур итеп сөйләшәләр, йомшак кына. Безгә шушы мәхәббәт, без 3 кыз бала, мин уртанчы сеңлем Гелинәм, кичкенә сеңлем Илзирәм, без шуны мәхәббәтле гаиләдә тәрбияләндек. Дәрестән дә бала чактан инде берәр нинди концерт булса, без аны яздырырга тырыша идек. Чөнки шул
концертлардан мин тыңлап менә элекеге магнитофоннар бит инде шнурны тире эзләп табабыз, кассеталарны яңан алып куябыз алдан ук. Чөнки мин үземне шунда аңладым, морлап йөрим, эчемнән һәрбер җырны. Һәм уйлыйм, мин бит җырлый алам дип, үзем уялам, чөнки тыйнаклык бар. Кешенең күзенә карарга да уяла торган чакларым. Һәм шунда әнием әйтте, кызым ди, син җырлап кара әле ди, мәктәптә укытучыларың әйдә җырлыйбыз дигәч, син кире какма. Җырлап кара, үзеңне мәктәптә ныклап, тавышыңны ачып, әгәр ныклап калсаң, син зур сәхнәдә куркмаячак дигәннән әле дә хәтеремдә. Бу җырларны тыңла, һәрберсен өйрән, чөнки әгәр дә өйдә син гел үзең өстеңдә эшләсәң, сиңа җиңелрәк була дип, шундый матур җырларны тыңлап, сыйныфта укытучыларыма әйтәс килә, әти-әнидән китәбез, чөнки әти-әнинең канаты астыннан без мәктәпкә, җәмгыятькә чыгабыз. Әлбәттә, укытучыларга рәхмәт. Укытучыларга рәхмәт. Сиринәнең бәләкәй генә оялчан, кешенең күзенә дә карарга оялып торучан кызны такта янына чыгарып, җырлатып, әлдә ул хикәяме, әлдә ул шигырьме, әлдә җырлармы, һәрбер шул чара, мәктәп чаралары минсез үтмәде. 5нче класска, сыйныфка җиткәч, инде район киңлегендә мәктәптә беренче урын алдым да. Ул җылына 50 яшь иде безнең бик Ватан сугышының беткәненә, һәм инде шара булды. Мин иң беренче итеп Катюша җырын җырлап. Әле ул татарча милисемнар белән Зифа белсәгез, анда хәзер мин әйтәм, дөрес нәрсә дип әйтерләр микән, үзенә кереп китә. Тавыш та бар бит ул табигатендә булгачтан. Беренче урын алдым. Менә шуннан минем кыюлыгым, сәхнәдән куркмаулыгым шуны канат җәеп җибәрдем инде мин. Җыллар буе 1нче классы алып 11нче класска бирле инде генә чараларда, конкурсларда районнан тыш. Нырлатыбызда гына түгел, Казан күләмендә, инде район күләмендә, Сандугач кирдә күңелгә конкурсларында катнашып. Шулай үземнең язмышымны җыр белән бәйлисем килде. Җәяүле бураннар, җәяүле чакрымнар, иява юлыма, яшелеккә чакырулар, юлларым алиһәм буранга уралган, югалыр төсле юл, чыксам ул бураннан. Шул вакытта гына менә тында алмый тыңлыйм, шул кадәр рәхәт сөйләм, шул кадәрлек фикереңне менә алып барасың, урап кына, әкияти итеп кенә үзең балачагыннан үтә сөйлисең. Шул вакытта гына бик рәхмәтләр әйтәсе тәңгәл бар. Ул Сиринә Дәвәни, Дәүәти диләр, Татарстан бабай, әби бабай диләр, бездән әни картати диләр, алар тәрбиясеннән киләме. Татар теленә шул кадәрле моңга, сөю, тел белән бәйле, сүзләрне, җөмләләрне, шулай фикерләрне чын халыкчан итеп сөйләү, шуннан килгән, моңда җырларда кабатланып килгән шушы матур авылдагы тәрбия. Шәһәргә килгәчтен, анда әлеге сүз белән әйтсәк мегаполис, анда синең авыллыгыңны карап тормыйлар, анда синең йомшак күңелле кыздыр, моны сыйпыйк, үгей әни кебек шәһәргә килгәч, нинди генә авырлык булса да, нинди генә ничек кенә җаваплы булса да, бик матур шәхескә, шәхес кулына, кул астында укырга кирелә. Ул Венера Әхәт кызы. Киттек алайса җыр юлынан артабан. Дөрестән дә ул мине тыңлады да, Сиринә, сез шундый талантлы бала диде. Без сезне укырга алабыз. Укырга алабыз, чөнки син сәхнәне шундый яратасың, син шундый җырларга яратасың. Син җырлаганда җырыңның мәгънәсен аңлап яшисең диде ул. Һәм инде 5 ел дәврендә минем менә авылдан дисәк, авылда без инде балачакта әти безне утыртадыр иде. Әти минем милиция хезмәткәре булып эшләде. Урал мотоциклына икебезне, әле Илзирәбез юк иде вакытта, гелне утырта иде, алып китә авылга. Әби бабай янында үстек, җәйләрен. Менә
шул бабайның тальян да уйнаганнары, әтинең менә шул мәҗлесләрдә баянда ишетеп уйнаганнары, халык моңына, менә халык җырларына мәхәббәтем көчле иде минем дөрестән дә. Тальян тавышын ишетсәм, баян тавышын ишетсәм, минем әйтерсең дә күңелем канатланып, әллә кайларга, әллә нишләтәсем килә менә. Бөтен дөньяны кычасы килә. Менә әлбәттә музыка мәктәбендә укымадым, белем алмадым. Чөнки мин иң улы кыз булгач, әтием үзәктә эшләде, әнием балалар бакчасында эшләде. Мине музыка мәктәбенә җөртергә мөмкинлекләр булмады. Аннан соң Гөлинә, Илзирә, бәбиләр карашу булды, әйе. Һәм инде Венера Хатовна ничек яраклап килдем, ул әйтәдер безгә укыганда вакытта, сез сәхнәгә чыгасыз, үзегезне мин королева дип чыгарга кирәк. Курыкмыйча. Син куркасың икән, әгәр син менә йөрәгең белән, күңелең белән тамашачы каршына чыкмыйсың икән, ул сине үз итми, кабул итми. Чөнки син алдап чыксаң, күңелең белән әгәр синең җырың бүтән булса, ул сизәчәк. Шунда ук бергә тәңгәл, бер сулышта булырга тиеш дип шундый матур гына 5 ел дәверендә менә үзенең күңелендәге булган бүтән белемнәрен биреп, сөйләм, менә әйтәсез, ничек сөйләшәсез, матур сөйләшәсез дип. Китап укыгыз. Җыр гына түгел, китап укыгыз. Шигырьләр өйрәнегез. Матур итеп сөйләшергә өйрәнегез. Җырлауына түгел, тамашачы белән дә аралашырга кирәк дип әйтәдер безгә укыганда. 3нче сыйныфка кадәрлек чыгышлар башланган, матур иттереп күренү башланган, укуда күңелгә хуш, хыял тормышка ашкан, ләкин 3нче сыйныфта кайта бит армиядан бер егет. Таныштырырга булалар бит теге егетне бер кыз белән. Бара бит бер чарага Сиринә. Теге егет янына теге кыз килми кала бит. Теге егетнең күзе бит шул мизгелдә Сиринәне күреп кала да һәм артабан. Әйе. Мин мәктәп вакытында Айратым белән очраша башлаган мәктәп баласы. Ул армиядан кайтты. Безнең 5 ел арабыз, 5 яшь арабыз. Дөрестән дә Айратның 2 туганының туган көненә килдек. Һәм Айрат шунда бүтән кызын көтеп тора дире сезгә. Мине моны үтә дә кызыклы мизгел булганга халыкка ишеттерәсем килде, чөнки үземә дә бик кызыклы булды. Әйе. Килеп тә кирдем. Ямь-яшел күзле егет, саргылт кына мин ярата торган минем вкустагы егет килеп тә чыкты тегеннән, билмәдән залдан. Мин шулай бер кулымны нигә куеп, ишек тупсасына аягымны салам икән, һәм булай итеп караганмында икән, Айрат шунда ук минем мөлдерәп тулган кара шымырт күзләремә гашыйк булган. Мин дә нинди шибәр җегет, мин ярата торган блондин җегет дим инде. Саргылт, матур күзле, яшел күзле. Менә шуннан бер-беребезгә ниндидер шаткы ишетте шунда. Ул әйтәләр икән менә, әгәр беренче караштан үзеңнеке икәнен тоемлыйсың. Мин шуннан соң без Айрат белән очраштык һәм инде әлбәттә 5нче курсларда без бергә булырга булдык. Мен укырга киткәч, миңа да аңа да менә бу Казан белән Нурлат арасы бик авырдан кичерелде. Бер-беребездән башка яши алмадык. Һәм инде гаилә корып, Илвин абыз туды. Кызым бик мәхәббәтле, бик җырга гашыйк, җырны моңлы ярата торган, шундук телләрне яратучан. 3нче курска кадәрле җиткәч, җыр дип бөтен дөньясын онытып хыял гашыйк булган кеше. Бәби белән туып авылга кайтып китеп, уйламаганча авыл тормышында, Айратларның йортында, бөтенләй гамәлдә бөтен булган хыялларын алыштырып, гаиләгә яши башлап, аннары кыбырдый бит күңел барыбер йөрәк. Бик кыбырдады. Бик йөрәк кыбырдап торган йөрәк, әлбәттә җырга тартылу, әлбәттә җыр алгарак чыгу була торгандыр, үзе әйтер һәм аерылу, кайрылуга килә. Менә шул кадәрле матур мөхәббәт ни өчен дигән сорауны да биреп булмый, бәлки үзең җавапларсың ничектер. Ул әлбәттә минем укырга китүемнең сәбәбе түгел, Зиф апа. Бу биредә әйтергә кирәк, академик отпуск ял алынган, укудан бөтенләй китү юк. Юк. Әйе, Чөнки мин үз-үземә сүз бирдем, укып бетергә. Белемле булырга кирәк дип. Ничек кенә моңлы, талантлы булмасаң да, белемең булырга. Чөнки белеп булмый бит ул тавыш. Менә сөйләп китерсең дә бәлки. Кем белә, может син сәхнәгә чыгып баса алмассың. Алла сакласын. Мен барыбер хатын кызның белеме булырга тиеш дип әйтәм. Менә мин аңа шундый зур мәхәббәт, әмма ләкин язмыш шулай итте.
без бер-беребезне аңлый алмаганбыздыр. Чөнки Айрат минем укырга китүем, чыдый алмаганлыгыннан миндә булды, андый бик авыр вакытлар булды. Без икәү капма-каршы утырдык та, Утырып килештегезме? Утырып килештек. Без бернинди тавышлар күтәреп, Дәгъвалашып. тәмсезләшеп, андый әйберләр булмады. Хәзер без инде сикрик. Әйдә ул авырткан җирне калдырыйк. Чөнки минем теге матур җиргә тизрәк барып җитәсем килә. Халык, шулай да тыңлап утыра идек тә бит әле. Менә бер авырттыра торган җире килеп чыкты дип, барыбер хайран йөрәктән үткәрәләр бит инде. Ни галәмәт романнар язырга була. Хикәяләр генә аз була. Шундый язмышлардан тора. Менә шундый кинофильмнар төшерергә була. 10 елдан соң алар икәү яңадан кавыша. Ни бәйләде дигәндә, җавапны мин әллә ничә төрле ишетсәм дә барыбер Сиренәнең үз җавабыннан өстенрәге булмас. Зилапа, без аерылышкач, Айрат та мин дә Айрат законы никахлашып торды, язылышып законны име. Мин инде никах белә тордым. Әмма ләкин язмыш шулай безне яңадан кавыштырды. Дөрестән дә минем якын тирә танышларым, сәхнәдәш дусларым, мен барлык кеше моңа бик хайранлык калды инде. Бик ничек шулай безне Илвина кавыштырды. Әлбәттә ки безне якынайтты балабыз. Менә әле бит ул шулай туры килергә кирәк. Айратның да хатыны белән мөнәсәбәтләре салкынайган иде. Мин дә ике шәһәргә, 700 чакрымнар аерып торган кешедән Казан минем менә җыр дөньям бит инде перспектива күп Казанда. Китәсе килмәүләрем, аннан соң бераз көнләшүләр дә булды. Көнләшкән кеше белән тормыш итү авыр. Нәкъ менә үземә инде шундый нокта куярга булдым 5 ел дәврендә түзеп. Һәм менә минем Айратны бердә айрасы килмидер. Мин аны айырмадым да. Чөнки аларның хатыны белән инде аралары бик сунган булган. Көннәрнең бер көнне Айратым Илвинаны кинога чакыра. Бүген иртәрәк битердек, кызым кинога барыйк әле. Кинога билетларны алып куйдым. Илвина, ярар әтим, ярар. Барабыз дип инде аңа ризалыкларын биреп, әзерләнеп, шул көннәрне көне килеп җиткәч, Илвина әйтә: "Әти, мин бара алмыйм. Минем иртәгә дәресләрем күп." Шуннан әтим, бәлки билетыгыз янмасын дип, әни белә барасыз. Кара инде акыллы бала. Әйе. Уйлап торсаң шулай эшләп булмас. Ачу вы же Өйрәтеп куйсаң булмас. Сез бит чужой кешеләр түгел, бер-берегез өчен аралашып утырасыз. Бер нәрсәсе түгел, ничә ел бит инде барыбер. Сез бит инде, мин бит сезне берләштерәм, сез бит алайда бер-берегезгә Башкы да. Әйе. Бәләки генә. Әйе. Сез бит чужой кешеләр түгел ди. Чужой кешеләр түгел ди. Урысча әйтеп әйтә булам. Әле дә хәтерләм. Мин инде ризалаштым, әйтәм, Айратның билетлары янмасын дип. Шулай дип уйлаган булыйк инде. Сез дә шулай уйлап торыгыз. Әйдә тыңлыйк әле ортыгын. Билет янмасынга барамсың инде Сиренә. Күңелдә барыбер нидер кыбырдап торган бит инде. Күрәсең шулай җавапа. Шулай итеп кинога бардык, аралаштык, һәм инде ниндидер вакытлар үткәчтән без аңлаштык. Бер-беребездәге ул яшьли булган мәхәббәт сүнмәгәнен. Менә яшь вакытта ничек мәхәббәт буламы? Менә ул менә Ишетә тәннәрне. Шулай дип син әйткәндә. Күбәләкләр, аша әймә, ул менә ашаудан каласың. Әллә шулай булдыгыз сез яңадан кавышкач? Әйе, ашадан каласың. Бер нәрсә күзеңә күренми. Менә яңадан ул нишләп аерылганбыз икән дип без бу көннәрендә аның белән түзәлмәгән индирәк. Менә мин шыдый алмаган. Булган ул. Әйтәләр бит рус телендә юношеский максимализм дип. Менә ул вакытта моңа инде алда шулысы булганда инде. Ничек шулай менә күктә язылган никахым булса, 10 елдан соң бергә яңадан кушылулар. Яңа күлмәк кебек булмый, йөрәкне алыштырып. Мәхәббәтне ялгап булмый, ялган вәгъдәләр курып, ялган вәгъдәләр курып.
Хыянәткә түзеп булмый, ялгышларга түссәң дә, кабат яннарыма килеп, күпме вакытлар әйтсәң дә, күпме вакытлар әйтсәң дә. Бүгенге көндә инде тулы гаилә белән җаның тынычрак, күңелең тынычрак эшләп йөрептер. Синең күзләрдә башка төрле яна. Синең сәхнәләргә чыкканда елмаюларыңда син шуның белән бәйлисеңме? Бәйлеме бу? Синең җаның тыныч, син гаиләңә кайтасың, синең бар да яхшы дигәнне аңлата, шулай бит. Аннары хәзер китсәк сорауларга, хыянәт дигән әйбер сәбәп бирә торган була торган булсагыз, бүгенге көндә 10 елдан соң кавыштыңмы, 20 елдан соңмы сәбәп бирүче булса, бер вакытта да сәбәп бирелмәдеме хыянәткә? Юк, безнең аерылышыбыз да хыянәт аркасында булмады. Гомумән, мин шундый тугры кеше, әнием, әтием дә шундайлар, менә бер-берсен ничек кушылганнар, Айрат ягыннан да әтисе, әнисе бер-берсен шундый яратып яшәделәр. Айрат та ул кавышсаң да бүтән кешеләр белән менә бергә торсаң да, барыбер ул беренче мәхәббәтең онытылмый. Хыянәт, мин киләм дә әйтәм. Менә әгәр дә инде шундый әйбер килеп чыкса, булмас инде ул. Чөнки бер кешегә йөрәгең бәйләнгән икән, минем нәселемдә ул. Мин гомергә шул кеше белән бергә булам. Менә урысларга лебединая верность. Менә шуның кебек инде ул. Ак кышлар кебек бер-береңне яратып гомерлеккә кушылгансың, ул безгә сеңдереп бардылар бәләкәй чактан. Кушылгансың икән бергә торырга. Ә менә булмады бит ул. Яшьлек баш белән түзмәгәнбез. Менә бу тәңгәлдә бер генә сорау кыстырып калдырасы килә. Син шундый кеше, күңелең бик яралана торган җырларда, шундый сагышлы җырларында, хәтта моңың көчлерәк тә синең тиз җырларга караганда. Һәм әнә теге бергә яшәп алган кешегә бит шулай ук мәхәббәт булмыйча гына тормышка чыгып, никах белән яшәп алмагансың. Шулай ук баш әзрәк әйләнмәсә, баш китеп алмаса, сиренә ул андый юлга шакрымнар аралыгында яшәп алмас иде ул кеше белән. Ул вакыт аралыгын син ни белән бәйлисең? Барыбер да чагыштыру өчен Алла биргәнме, маугу гына булып алганмы ул синең? Маугу гына түгел. Әлбәттә, маугу гына мин кеше белән бар кашында кавышмыйм да утырып чәй эчмим. Әлбәттә, инде симпатия, менә симпатия, тел байлыгы, нәрсә, һәр вакытта любой нәрсәне уртага салып сөйләшеп була торган кеше. Менә бәлки шушы менә көннәшүләр безнең араныбызда. Ул бит көннәшү әле булай гына көннәшеп син монда булай, син тиклә булай, син монда баргансың, син монда, син җыр синең өчен ул менә ипи алып кайту түгел, гулять итәргә барасың. Менә ул еллар буе, менә соңгы елларны менә салды да ташлады, менә бу ул җылы хөрмәт мөнәсәбәтләрен. Безнең арада бик җылы мөнәсәбәтләр, чөнки минем һәрбер моңлы җырларыма ул җылы таңлыйдыр. Менә мөкибән китеп, муза дип, менә син минем муза дип. Әмма менә бу көнләшү бит ул җәберле сүзләр, ул бәгырның шуның йөрәккә кадәр үтә, борылып та карыйсың килми. Чөнки бит ул юк. Әгәр ул дөрес булса икән, ул сүзләр, ул бит исбатлы түгел. Менә шуңа күрә аралар мин уйладым, үземнең 5 ел гомеремне шундый иләмсез сүзләрне ишетеп яшәүемне әрәм җырлар дип уйлап куйдым мин. Моңланмыйча усып буламыни, бәхет белән сагышарасын, шын сөюгә ышанмаган кеше бер ялгызым калып барасын. Бәхетләргә каршы yıllar uğrar, onlar aşağı kimiler uzmağan, terkimge tine barı kirek uzarışın nura yıllarda. Янып торган сәхнәдә Сирина Зәйнетдинова.
Кайберләребез киемнәр белән алдыра, кайберләребез сөйли, кайберләребез көлдерә, юморлар безнең бар, кайберләребез нишли, шоу, циркларыбызда, сәхнәдә, бөтен нәрсә сәхнәдә. Хәзер сәхнә алымы бөтен сәнгатьне үзенең куенына алды да, ничек тә җәлеп итәргә халык игътибарын. Сиринәгә шундый мин үзе белән сөйләшкәндә дә сорау биргәч, Сиринә менә шул: "Зифа апа, мин алай әйтә алмыйм, миндә нәрсәм бар шул тавышым белән" дигән әйберне әлеге вакытта берникадәр генә кабатлый алабызмы? Сиринә сәнгатьтә, эстрадада үзе яраткан тамашачылары өчен башка сәнгать әһелләреннән, җырчылардан ни белән аерыла? Үзе ни дияр? Мин һәр нәрсәне күз аллап, һәрбер сүзнең менә үзем аша үткәреп, мен аерылып торамдыр дөрестән дә. Чөнки мин бөтен нәрсәне менә күз алыйм да, бәләкәй генә бер спектакль шикелле күз аллап куям. Минем менә монда, мәсәлән, яз ул берләр ул җырда ничек аны күз алламыйсың, җырлап була ул җырны, бит менә безнең уртак җимешебезне. Ишетәсеңме сандугач килгән? Әйе. Күрәсеңме? Аны күрсәтергә кирәк җыр аша. Язгы таң аткан. Ничек аны ул бит аны күрми, тамашачы бит ул концертка килә, менә. Аны күлмәк аша гына күрсәтеп булмый. Әйе. Матур туфли киеп чыгып кына күрсәтеп булмый дигәнне мин сиңа ярдәмгә генә киләм. Башкортстан тамашачысы аерыламы Татарстаннан? Татарстан тамашачысын. Башкортстан тамашачысы бик тә баянга җырлаганны ярата. Баянга җырлаганда инде алар сине күтәреп алалар да, йолдызларга кадәр менгезеп куялар. Менә моңлырак җырларга алар басым куясылар. Синең җырларыңның берсе соңгы вакытта халык арасында бик популяр. Хатын-кызда, көчле хатын-кызда Кичле хатын-кызлар да елыйлар. елыйлар. Елакмы, Сиринә? Елак. Син көчле дип уйлыйсыңмы үзеңне? Көчсез дип уйлыйсыңмы? Син кайсы якта каласың һәм ни өчен елыйсың? Мин елыйм һәм мин яңарам елагачтан, мин яңа туган кебек булам. Һәм әлбәттә мин беләм, минем җырым бар, яраткан тамашачым бар, гаиләм бар. Газиз әнием, туганнарым. Елаган вакытта мин шатлыктан да җырлыйм. Авыр булганда да җырлыйм. Менә шундый җырлак кеше мин. Иң көчле мотиватор кем Сиринә Зәйнетдинова өчен бүген? Иң көчле мотиватор ул минем гаиләм. Минем гаиләм. Чөнки айратым бер кайчан да әйтмәде. Ой, күпме була инде җырларга һаман сколько можно петь дип әйтсә, мәсәлән, ниме юк. Һәрбер ул мине поддерживать итә. Мотиватор минем өчен минем командам. Мин хәзер команда белән эшлим. Аллага шөкер, продюсер белән эшлим. Менә күпме вакыт калгандыр сәхнә бит ул матурлыкны, яшьлекне ярата Зифа апа. Менә шул вакытта эшләп калырга, үз-үзеңне, һәм мин үз-үземә мотиватор. Мен үз-үзем белән сөйләшәм. Әгәр дә син хәзер туктап калсаң, төшеп каласың дип. Менә. Һәм инде тамашачы матур комментарийлар язсалар, мин канатланып, төрле фикерләр, төрле уйлар, төрле сүзләр бар. Аларны кертмим дә. Хейтерларың күпме? Күп. Мәсәлән, ни дип әйтеп язырга мөмкиннәр? Менә сиңа шынап тырнап ала торган. Менә минем ширбинкам бар бит инде, төшарамыймы? Дип шулай прям интонация белән язып куялар, чөнки төрләр, ниләр белән әйме восклицательный знак, многоточиеләр аңлыйм инде мин аны. Ни дип бер урысча язып куйган берсе. Сколько лет поет, на зубы не заработала, что ли, дип.
Ул шәбелә икән бит. Әйе. Ми Алла. Бар шундыйлар. Менә Сиринә, без сезне нәкъ менә шушы төшарагыз белән генә таныйбыз дип. Менә сез Елмаеп җибәргәндә, җибәргән. җибәргәндә. Җырлап җибәргәндә, менә сезне шул менә төшарагызны танып сезне яратабыз. Сезгә шундый килешә дип әйтүчеләр бар. Аннан соң инде шул яратмыйлар инде, менә минем җуанлыгымны яратмыйлар инде. Менә шул. Әйдә шунда җавап биреп китик әле. Син Шуны кыстырып шул куйдырып яратмаганнар өчендә, яратканнар өчендә ябагасы килгән көн юк. Син ничек барсың, үзеңә шулай эшлисеңме? Ничек бармын үземә шулай ошыйм. Әгәр дә мин иҗат кешесе, сәхнә кешесе булмасам, мин моны борчымас иде. Тормышта миңа бик комфортны, Зифа апа. Бик тә ирем дә мине шундый ярата. Менә әгәр дә менә шундый барып уйла килә тешләремне ясатырмын дип. Айратым әйтә, мин сине яратмыйм, тешләреңне ясатсаң ди. Нәкъ менә шушы үзеңнең изюминкаңны, тешеңнең арасын яратам дип менә. Яшьли ул менә шунда күзләремә һәм шул Айратның кайсы холкындагы иң яхшы сыйфатын әйтә аласың? Ул беркайчан да кычкырмый. Тавышны кем чыгара иде? Тавышны мин чыгарам. Ни өчен? Чөнки мин кәҗәмәгез. Һәм мин бик үз-үземдә тора торган. Айратым барыбер мине кырылап кына җайлап җибәрә. Усалмы син, үзсүзлеме? Үзсүзле усаллыгым юк. Усаллыгым юк. Мин шундый ярдәмчел, юмарт үзем халкым белән. Мин инде туганнарым, якыннарым, дусларым өчен менә әгәр дә алар Алла сакласын, бер андай кайгылы вакытлар булмасын, сөйнечләр генә булсын, бергә очрашып торырга. Мин менә ике куллап бөтен эшемне ташлап чабам инде. Ансын. Үпкәләшкәч кем беренче килә? Үпкәләшкәч, мин кызучан, әмма ләкин минем тиз үтә. Минем сөйләшәсем килә. Аннан соң һәрбер торды, телевизорны кабызды. Кайсы вакыттар барып индәшим икән дип. Кухняда чәй ясап куям да, үпкәләгән бит инде, мин үпкәләгән рәвешләр ясап. Әйне күптән суынган, күптән инде үпкәләмим, барып дәшәсем килә. Мин беренче дәшәм. Инде көн дәвамында гастрольдә йөргән вакытта гастроль үзенчә гастроль тормышы, өйгә кайткач нинди хуҗабикә? Мактап ашырлар инде, ризыкларын тәмле пешерәм дип әйттеләр кызымда, Айратымда. Аш-суга мучной камыр ризыкларын пешерергә яратмыйм. Чөнки үзем ашамагач, безнекеләр дә ашамыйлар. Хәзер бит сатып алып була, менә безнең нидән кайтасың, остановкадан мәсәлән кайтканда, рәте белән пекарнялар, ниләр барса да алып кайтасың. Барыбер Айратым әйтә, менә синең кулың белән пешергән выпечка тәмле бит, инде ул матур камыр ризыклары, бик тә тәмле дип. Нигә первый, второйларын барсын да яратып башкарам инде. Тукмашында үзем басам мин, бәлешендә үзем салам. Тукмашын сатып алган юк, бөтен нәрсә ниләрне, менә пелмәннәрне, мантыларны үзем бөгеп, үзем хәстәрләп куям инде, җәйдән. Яраткан шөгыль бармы берәрсе? Ниндидер чаңгыда йөрүме, нидә, велосипедта йөгерүме? Зифа апа, мин үземне шундый бер әйбердә тоттым. Миңа бик тә рәсем ясаганда тынычланам икән мин. Миңа рәсем ясау бик кеше. Менә нәкъ үзең белән генә калып, шигү чиккәндә, әйме? Аннан соң бер нәрсә бәйләгәндә, юк баш бәйләгәндә, вакыт кына җитми. Менә шул вакытта мин калсам, әллә эшләп бетергән булыр идем дип. Кай тарафка булды икән бары юлым, сөйзләп чыккан идем, син табылдың. Бардың ямны яктын урын белән төреп, күңелемдә кояш булып син кабындың. Исем китми җир дуласын күпсен дала, балыкларга качсын кояш көйсен яңгыр. Тик хисләргә мәхәббәткә капылмасын, син бит минем күңелемнең күз кояшы. Исем китми җир дуласын күпсен дала, балыкларга качсын кояш көйсен яңгыр. Тик хисләргә мәхәббәткә капылмасын, син бит минем күңелемнең күз кояшы. Гафу итә алмаган кешең бармы әле тормышта? Ни өчендер, ниндидер бер вакыйга белән бәйлеме? Гомумән тиз гафу итәсеңме, чит кешеләр хакында сүз бара? Хәтердә, әмма ләкин бер нинди күңелемдә үпкә калмый.
мен кешедер әтим шундый мен. Серләрен кемгә сыя? Серләрем әни эмес я. Әгәр дә Сирина Зәйнетдинова бик күп гастрольләрдә йөри, күп итеп акча җыйса, кая куяр иде? Әллә кайларга тыгарым, әлбәттә инде үземә. Ротацияларга бирер идем, күп кенә клиплар төшерер идем. Әлбәттә ял итеп тә кайтыр идем. Мен үземә барсында бүтән зур акчаларны аның бит чыгып тора һәр вакытта. Акча кем кулындасың? Айрат исәпләүчеме, Сирина исәпләүчеме иде? Айратның акчасына тыгылганым юк, Айрат минем акчама тыгылганы юк. Бер урыны юкмы ни? Әйе, безнең бер урыны без бит инде ипотекада булгач бит инде бүтән нәрсәне, инең бүтән нәрсәләрен Айрат алып бара. Мин инде иҗатка да бик күп китә бит. Инде тапшыру ахырына йөгергәндә җитәкчелектә күз алдына китерә алыр иде микән Сирина үзен? Менә халык өчен хезмәттә, барыбер сәхнәдә бер зур тормыш. Әллә инде шушы аралыкта Сирина Зәйнетдинова булып кына калыр иде. Әгәр дә шундый да мөмкинчелек булса, белем бар, югары белем бар, уку бар. Ни дип әйтер? Бәлки булсам, мин булыр идем справедливый, йомшак җитәкче. Җырчы булмасаң кем булыр идең икән? Барыбер мен музыка белемен алыр идем. Һәм бәлки рәссам? Бәлки рәссам, бәлки балаларны укытырым. Балалар бакчасы, чөнки я укытучы булыр идем. Миңа укытучылыкны күренә. Күрәзәче булмасам да шулай күренә. Сирина җырчы булмаса шулай булыр иде. Үз заманың белән килешеп яшисеңме? Шундый матур җырың бар, яшәү матур, яшәү шундый матур. Зөпа тырышып эшләгән кешегә теге заманда да, бу заманда да җиңел ул. Әгәр үз эшеңне, үз юлыңны белсәң. Менә заман әлбәттә инде җырларга килгәндә, әйтик, аранжировкаларга килгәндә заманча әйтеп эшлибез дибез, әйме. Ә бит ничек кенә аранжировканы заманча эшләсәң дә, син менә ул табигатың моңлы тавышыңны бер коелтып булмый. Ул барыбер үзенекен бәреп керә. Бәлки иртәрәк башларга булгандыр дим мен менә үземнең сольный проектлар белән чыгарга. Әле генә менә Башкортстан җирлегенә һәм инде үзебезнең Татарстан якларында да сольный концертларым белән чыгарга булдым. Менә ул бит ничә яшькә җитеп, мин бит инде барыбер хәзер яшь җырчы түгел. Һәр нәрсәнең үз вакыты дибез, әйме. Шунда да үземне менә 1-2 елда минем күңелемдә булган моңым, йөрәгемдәге җылылар тамашачыга әйтер фикерләрем бик күп. Шуңа күрә сольныйлар белән эшләргә булдым. Тапшыру азагына үзең килеп җиттең һәм бу җөмләләреңнең дәвам итеп кенә иң зур хыялың тормышта киләчәккә Башкортстан тамашачысына безнең тирә-як өлкәләрдә дә карыйлар. Тапшыруыбызны яратып әйтеп калдырыр дилекләрең. Бергәләп концертларыбызны концертта очрашсак иде. Күңел тынычлыгы булып, дөньяларыбыз тыныч булып. Чөнки әгәр күңел тынычлыгы булганда җырлыйсы да килә, тамашачының да инде вакытлары 2 тормышларыннан алып 2 сәгать ярым вакытына килеп матур концерт карарга күңелләр булсын иде. Очрашып торырга булсын иде. Чөнки җыр бит ул бөтен нәрсәгә дава. Кайгылы вакытта да, сөенеч вакытта да тормыш ул шундый төрле чаклар була. Шунча вакыт аралыгы дигән сүзен яңгыратты тапшыру ахырында Сирина Зәйнетдинова. Әйе, вакытны кадерли белеп, вакытның кадерен белеп, кадерсез кешеләр белән түгел, кадерле кешеләр белән үтәсе иде. Халкыбыз әйтемнәреннән берсе бар. Әгәр тапшыру ахырында шул әйтемнәрне кабатлабрак тагын әйтсәк, Сиринаның тагын бер сүзе түзәргә кирәкми дигәндә, үзгәртергә дә кирәкми. Үзеңнең заманыңны, кешеләрне үзең үзгәрергә кирәктер. Бу да халык арасыннан әйткән әйтемнәр. Шулай ук минем бүгенге героема да кагылышлы. Нәнәйләр әйткән тагын бер фикер уйда барлыкка килә. Күп уйланма, башыңа чир алырсың дигәне дә бар. Алай иткенче җырла дияр идем Сиринәгә. Һәм тагын да бер матурлык катлауландырма тормышыңны. Ул булай да катлаулы. Киләчәккә Üzülüp киләсе көнеңне көтмә дигәнендә яңгыратасың килә. Чөнки ул без көтсәк тә, көтмәсәк тә килә, ләкин бүген булды, иртәгә дә булсын. Иртәгәсе буласы көндә, бүгенге көндә нинди якыннарыбыз, кадерле кешеләребез бар, янәшә бездә булсын. Бүгенге матур чыгыш өчен, әңгәмә өчен Сиринәгә рәхмәт әйтеп, аңа да шундый теләктә калам. Һәм яраткан тамашачыларыбыз сезгә дә, алдагы күршеләргә кадәр
Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.